Кура җиләкле җәйдә үзенең җиләктәй пешеп җиткән 45 яшьлек юбилейлы туган көнен Зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Нугайбекова Халисә Абдулвахит кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны килене Кадрия, улы Усман, оныклары Камил һәм Камилә котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем бу гаиләгә килен булып төшүемә дә әкренләр еллар узып бара, дип яза башлаган хатны Кадрия. Әллә кайнанам үзе бик иртә кияүгә чыккангамы, ул килен булуның ни икәнен яхшы белеп, мине бик җылы үз кызыдай кабул итте. Мин аны хөрмәтләп әни дип кенә эндәшсәм дә, без аның белән дус кызлар кебек матур аралашып, киңәшләшеп яшәп киләбез. Хәтта күп дус кызларым моңа көнләшә дә торганнардыр минемчә. Кайнанамнан бар затка да өйрәнәм. Ул бик уңган, матур холыклы, җылы күңелле кеше. Раббым, үз мөнәсәбәтләребезгә үзем генә күзләр тидермиемче. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта киенеп, без дип ахталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Әни, синең 45-ң, без моңа ышанмыйбыз. Чөнки син бигрәкләр дә яшь, һич синсез тора алмыйбыз. Җылы уяңда барыбызны күмәкләшеп тотасың. Һәммәбез өчен кояш та, тулган ай да буласың. Төпле акыл белән бергә олы тәҗрибәң тулган. Бу дөньяда уңган, матур, синнән яхшы кем туган? Бәйрәмең мөбарәк булсын, теләкләрне кабул ит. Бала-оныклар янында 100 яшеңә барып җит. Хөрмәтле Халисә Абдулвахитовна, бала-оныкларыгыз ихластан котлап бүләккә матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Көнең бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык та кайгыда булыйк без бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нуры насибә тик сиңа бүген. Сагышларны оныт, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Сыналган йөрәгең типсен көчлерәк,
Tırmış yollarında bir köp güç kirek Yürekteki jırını jirge taratıp Jırlıyım senin için seni yaratıp Günelene şatlık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Günelene şatlık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Tuğan kınını büyügen Türlü bülaklar Çana köngülden çıkan Matur tilaklar Şatılık ta kaygıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine gömerge Köngüline şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık